Сәлем достар. Если сіз бүгін менің бірінші видеомды қарайсыз екен, менің есімім Динара һәм менің каналыма жазылыңыз. Біздің жаңа видеомыз менің телефонда нәрселер бар екенін түсіруге болдым. Менде программалар белән менде қолданам, нелер белән мен әзрәк қолданам, менде ойыннар уйнайм, да мен ойыннар уйнайм. Вот. Нинди программалар белән мен фотоларны обрабатывать итәм, ниндиләр белән видеолар төшерәм, барсын сөйләп китәм, бәлки сезгә дә кирәге чыгар. Киттек, минем белән калыгыз. Менә минем рабочий столда шундый фото. Просто үзенең стандартный фотосы, алай куйганым юк. И беренче минем папка не нужна, монда үзенең iPhoneның стандартный приложениялары. Булар белән мин бик даже не пользуюсь инде шул часы белән. Калькулятор, календарь белән настройкага керек вакытта даже диктофонга кергәнем юк минем. Так, игры. Әйткәнемчә мин балагамын да, уеннар уйныйм, звездопад, анда төрле кристалларны бер-берсенә тидереп очколар җыясың, төрле головоломкалар, анда мин инде бу звездопадны 2014 елдан бери уйныйм, уже 4 ел, кстати, бик кызык уен. Потом дурак уйнын, выставление, карты пронесем, потом правда или действие, тоже челленджларга кызык уен. То или это, бу приложение турында мен отдельно видео төшерәмен, тоже кызыклы уен, правда, тоже шоу то или это ошаган. Да или нет, например, сез берәр сорау бар анда, например, алырган бу сумканы или юкмы? Басасыз, например, монда ответ өстенә. И вот нет дип чыгара. Еще раз басасыз и да дип чыгара. Төрле ответлар әйтергә нендиләрне белмәсәгез, шундый кызык приложение иногда кирәк. Так, потом Сим-Симе бу робот белән язышасың, тоже кызык вакытны үткәрер өчен. Потом минем папка приложение дип атала. YouTube каналымныкы, подписчики плюс, монда син үзеңнең ничә Инстаграмда синен кем отписался, кем подписался, карап була, вот потерянный, например. Вот, шлайрак, короче. А потом Яндекс браузера, Алиэкспресс, Дубай кезінде карта, киноход, да киноларны расписаниесен карап була, киноларга йөрергә, Ру такси инде бу Авитоны беләсез, Сбербанк приложениесе, икенче биттә Шазам, монда, например, сез ниндидер жыруни куядыр. Шул җырны табасыгыз килсә, монда Шазам нутка гына басасы, и ул сезгә жырны табып бирә. Потом Юла, бу тоже изли торган теге объявлениялар приложениесе, лайв кызлар өчен, лайв-сон бу ябучылар өчен, телосын поддерживать итер өчен, весна. Анда син күп ашаганыңны, нәрсә ашаганыңны яздырып барып була, прям, например, штрих-код белән итәсең, ул шуны таба. Тормозите пока. Так. Вот, например, завтракны табасыз, обедны, ужинны, күпме вода эчкәнегезне сез билгелей аласыз. Так. Потом в аудио мен шуның белән контакттан җырлар скачать итәм. Бесплатное приложение, кстати. Хәзер ул, по-моему, App Store'дан юкка чыкты. Может, и хәзер добавилидер, әйтә алмыйм, карарга кирәк. Яндекс Такси, Почта Mail.ru, Иви, бу Ивида мен кинолар карыйм. Вообще, ребят, приложение, вообще шуй. Потом события, бу көннәрне саный торган приложение. Потом Кардио, мондан сез үзегезнең пульсыгызны санап аласыз, бармакны куеп. Так, обои инде немсез бу американское приложение, анда акчалар җыясың, и шул акчага балаларга ипләр сатып аласың инде. Вот, потом фотопереводчик, ниндидер сез фотода нәрсә язылганын, например, беләсез килсә, просто фоткаете, и ул сезгә уже аны тәрҗемә итеп бирә. Золотое яблоко на приложениесе, Едодил. Едодилны сез беләсез инде, анда төрле кибетләрнең, например, нинди кибеттә нәрсәгә акция бара, төрле ашамлыкларга, төрле продукцияларга, төрле
Yok kiyimler yok onda. Yolganlıyım. Вот. Казанда шәһәрне билгесездән, инде шәһәрдән, инде нәрсә моның белән бик күп кеше куллана, кстати, бик уңайлы, бик әйбәт приложение. Сограк интернет авылда булгач, интернет җыйнап тотмый. Потом Радуга вкуса был суши ролл на заказ бирә торган инде. Get Taxi, потом Burger King на приложение, потом KFC на приложение, Сбербанктан спасибо бонусларым. Джум, Алиэкспрессның аналогы, только Алиэкспресстан шизрак бу Джум. Читай бу минем электронная книга приложениесі. Хотя, то есть бу вообще шумхатлы приложение. Манда 60 челлендж. Манда бу бесплатное приложение. Манда сен можешь заниматься, например, для начинающих. План для начинающих бар. Iki таптан тора, например, беренче көндә. Нәрсә эшләйсең син? Прыжки, подъем на стол, анда төрле менә вот әйберләр. Көнгә 2 этапны, беренче этапы и монсы икенче этапы. Вот, икенче этапы урак бара. Потом мне промежуточный план бар, план для продвинутых бар. Вот, и потом анда для всего тела, для пресса, для ягодиц, для рук, для ног. И даже карагыз план питания бар. И кызлар, егетлер, карагыз бу бесплатное приложение. 30 күнгә сезнең бар план питания. Вот. Вообще классное приложение. Скачайте, укинмәссез. Реклама, как всегда. Список покупок да бар даже. Вот беренче атнага сезгә нәрсәләр алырга кирәк. Даже сез аны платып бара аласыз. Алдым дип карагыз, инде приложение шуңа хәле уйладым бетелгән. Даже вегетарианская диета бар. Сүз юк, вообще молодцы. Потом китә Uber такси, потом клавиатура татарчаныкы. Пандао бу тоже аналог Алиэкспресс Джумның. Манда сен заказ бирәсең әйберләр, и шул заказ биргән әйбердән сиңа баллар кушылып бара. Радио иногда тыңлыйсы килә. Вот. Бу ниде бүтән сөйләгән приложение сөйләп чыктым. Потом социальные сети, мында почта, ВК приложениесы, Инстаграм. Так, спрашивай, WhatsApp, ВК Лайв, прямые трансляции чыгарышым ВКда и Telegram. Потом китәбез фотоларга. Мында студия фотолар ясарга бу приложение миңа бик накашы. Например, сез добавляете мында эшләп чыкмыйсың инде. Так, вот. Например, мында сез добавляете. Вот, например, сез добавляете меня шундай фото. Потом мында ремикска басасыз. Например, безнең хәзер яз килде. Сөйлисез Spring. Spring. И менә шундай стильдә сез фотолар ясый аласыз. Например, монсы төрле язулар белән аның үзенең фильтрдагы кушыла. Ну, тоже бик кызык, бик әйбәт приложение. Вот төрле анда любовный бар, анда нәрсә генә юк. Кстати, вот шулай йөртә аласыз. Моны кайда кирәк була берсегә язулар. Лай можете. Вот. Это приложение. Так, потом Little Moments будет bu приложение да мин яратам. Сүзләр язарга да төрле стильдә сүзләр чыга. Фотоны сөйләдем мин. И, например, сезгә текст. Так. Монда үзегезнең текстны яза аласыз инде төрле шрифт белән. И ялгыш менә монда мин кулланам күбрәк үзләренең шаблоннары белән тоже. Прикольный шаблоннары бар аларның. Вот. Прикольно смотрится. Так. Потом барып безнең Pinterest, анда сез керәсез и тоже Instagram шикелле, например, сезгә прям идея кирәк. Например, подарки на 8 марта. Вот уже чыгара уже
И мындан түрлі идеялар қарайсыз. Просто интернетте Google, Яндекс, Майлдан бірге жиі шол поисковикте бүтін фотолар нәрселеріне вообще тоже қызық приложение. Бұл приложение соңғырда пик көп отыра башладым, түрлі идеялар ойлап табырға. Вот, потом Pixi. Бұл приложениеде да фотоларны ясайым. Так, например, фото. Аманда бір фото. Фильтрлар сөйлейсіз өзіңізге, нендей фильтрлар керек сізге. Например, мындай бар. Так, потом текстуры. Ну, мында көбірек шо не үшін кремниевый фильтрлар үшін, прикольный фильтрлар бар анда. Потом Snapchat, аны хаберіңіз біләдірін, түрлі мыйықлар, түрлі эйбілер қойып битке түшірбіге бұла. InShot бұнда тоже мен фотолар, видеолар ясым ашып тұрмын. Тоже шоған аналыклар, енді тоже фильтрлар, түрлі язулар қойып бұла. Бумеранг, масында Instagram үшін ссылкіне тұрған анимационный фотолар ясарға. Flippagram, вот тоже прикольное приложение. Мына менен көкші сұрапта yazған Instagram'да. Қазір сөйлеп кетемін приложение бұл. Так, добавляйте фото. Вот, добавляете фото, потом сіз өзіңізге музыка сөйлейсіз. Например, давайте бірінші жырны алам. Биланныкын. Давайте припевны алайық. Так, қоямды припев. Вот, наверное. Так, и нарисовать қабаса, біз мен мұны білән кіл қоланам. Так, түрлі түстегісін сөйлем. И вот жүртесін. Ол прям музыканың ритмына, нетебияны, например. И эффекты сөйлейсіз. Тоже вот түрлі ғынның шынды эффект бар, мындайы бар. Бек түрлі. Нелер бекванында сердечкалар езі вверх бар. Вот. Прикольный шлеп қарағыз. Так, потом фильтр бар, онда тоже фильтрлар, мигматур. Фотолабта без фотолар не тәбіз. Особенно тоже. Так, азыр көріп житалса, конечно. Телефонда орында yo'q, шоңқы бик ұзақ барап динайбер. Так, категория. Түрлі шындай стилда фотолар ясай аласыз енді. Ол өзі сізге ясай, фотоғызын загружайте и шындайны келтіріп шығарам. Так, потом PixArt. PixArt'та сіз, кстати, есөкістегі әйбілерін өзгерте аласыз. Прыщикларны, морщиналарны кімді тоже прикольное приложение. Коллажды ясарға бұланды, рисовать табыла. Вот. Потом Photoshop'да Polaroid'қа түшірген фото шекілі фотолар шығам. Түрлі анда сен түшіргенді көрмесін, түшіргешкенде шыға. Түрлі янында бликлар шығара осының. Қазір мен өзінің түшірген фотоларымны көрсетемін. Нешік бұла олына мында түшіргенде бір нәрсе көрмейсіз. Емна шындай түрлі не шығара, и мында дат шығарайны. Вот шындай рақ. Не? Вот. Көресің мен бликлар нәрселер шығарайны. Так, потом кейте постерлап, санда түрлі коллажлар прикольнелар ясап бұла. Ретриканы постерлап, мында түрлі коллажлар ясап бұла.
ретриканы өзгертіп, сен тоже фильтрларын бұқар бір күштеп алдыр. И Afterlight, онда тоже эффектіні. Потом кетеміз видео үшін. Pocket видео. Мұнда сіз видеоға тоғышлар естір аласыз. Сопровождающие. Потом лайк бұл аналог musical и дабсмешна білген кішілер бар тренде. Вот лайк, дабсмеш, musical бітін свеген шул бір түрлі приложение, только анда звуклар, музыкалар ойырыла. Ауызын ашып тұрасыз, кәніңдір сөйлеген жырлаған тауышқайны. Менің видеолардан көріп білесіздер. Потом Splice, тоже видеоларынан монтировать етет тұрған приложение. И Рика блесткалар ясай тұрған видеоға. Вот. И так. Вот шындай приложение бар. Get Contact. Яңа шыққан приложение либо вообще бродна или кіне бамын қоланылышылар. Например, сіз мұнда өзіңіздің номеріңізді жазасыз. Так. Вот шығара. И анда қарайсыз нендей сіздің кінні дейіп сохранили кішілер. Вот тоже қызық, прикольное приложение. Попробуйте пользоваться оным білен. Потом бұл все. И мұнда ақырда мини-мини вызовлар бар. Өзінің айфонның фото, сообщение и фото. Түсірген камера. Шу. Бітті. Мені шындай приложение бар еді.